бик курыктык, конечно. Куркыныч булды, конечно. Шартлау тавышы яңгыраганда Волгоград урамы 19-нчы йортта яшәүче Илдар Шәфиев йоклаган була. Чыгып карасам, подъездда тузан иде дип искә алам. Пыль, грязь. Стена яткандыр инде. Стена яткан, проводолар повисли все. Илдар Шәфиев ишеген ачып үзе чыга алсам, Панфиленко гаиләсенә коткаручыларга мөрәҗәгать итәргә туры килә. Алар яши торган фатир ишеген эчтән ача алмыйлар. Просто не могли выйти, потому что нашу дверь заблокировал той дверью, которая упала. Ишек ачып чыгуның сәбәбе 5нче каттагы фатирда көн күреш газы шартлау. Анда яшәгән 30 яшьлек хатын-кыз идән юырга җыенган. Сүзләренә караганда моның өчен газ плитәсен урыныннан күчерә. Шул вакытта шартлау яңгырыйды. Нәтиҗәдә ишек алды тулы тәрәзә рамнары, үзен хастаханәгә заталар. Пострадала у нее область головы. Аның башына һәм кулларына зыян килгән иде. Пешкәннәр, томография ясадык. Авыруны нейрохирург тикшерде. Зыянлы үзгәреш юк. Килеп чыккан хәл аркасында йорт диварларында ярыклар барлыкка килә. Яшәүчеләрне эвакуациялиләр. Всего из данного подъезда и соседних подъездов было эвакуировано 52 человека. Бу йорттан 52 кеше эвакуацияләнде. Шул исәптән 10 бала гадәттән тыш хәл килеп чыгуга, бу урынга 8 техника һәм 30 коткаручы килде. Хәзерге вакытта әлеге йортның 1нче, 3нче һәм 4нче подъездларында яшәүчеләрне үз фатирларына керткәннәр инде. Әлегә бары тик 2нче подъездда яшәүчеләр өчен генә ул ябык булып кала бирә. 6 кешене шул исәптән бер баланы әлегә кунакханәгә урнаштырганнар, тагын 2 гаилә үзенең туганнарында яшәп тора. Силами управляющей компании мы обратно поставим дверь. Идарәче оешманың ярдәме белән ишекне урынына куячакбыз. Тәрәзә урындагы тишекләрне ябарга ишек алдан җыештырырга ниятлибез. Белгечләр тикшергәннән соң 4 һәм 5нче катта яшәүчеләрнең кайда яшәве хәл ителәчәк. Йортны газдан өзәләр. Газ хезмәтендә әйтүләренчә, мондагы газ җайланмаларын ел башында тикшергәннәр. Гаеп табылмый. Хәзер сәбәбен ачыклыйлар. Предметом проверки станут вопросы. Газ җайланмаларыннан файдалану һәм аларга хезмәт күрсәтү эшендә кагыйдәләр бозылмаганмы икәнлекне тикшерәчәкбез. Татарстанның тикшерү комитеты бүген җинаять эше ачты. Куркынычсызлык таләпләренә туры килми торган эш башкарылу яки хезмәт күрсәтүле маддәсе буенча җинаять эше ачылды. Газпром оешмасында белдерүләренчә, газ шартлау Татарстанда бик сирәк була торган хәл. Гадәттә кешеләр үзләре моңа сәбәпче. В 2005 году 2005 елда шундый бер хәл булган иде. Казанда яшәүче бер хатын-кыз газ плитәсен үзе алыштырырга теләгән. Шартлау нәтиҗәсендә ул хәлак була. Шуңа охшаш хәл 2018 елда Буада килеп чыга. 2019 елда гына Казанның Җиңү проспектындагы йортта газ шартлады. Анда 32 яшьлек ир-ат үлә. Рания Абдрахманова, Нәфисә Минәҗева, Гадел Миндубаев, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.